мин матурлык эзләп йөрим җирдән, бу дөньяга килгән мәнемнән. Гамле җаннар эзлим, тик инәлеп, шәүләләргә килеп бәреләм. Үзем белән гел көрәштән торган шикелле. Җирдән җил кисмәсә, кояш үтәр. Җилегемә кадәр үткәреп. Дошман нигә? Йөрәк яраларга якын күргән дуслар җитәрлек. Күңел кыясында хыялларның канаттым мин канат очларын. Дөнья гөле. Үзем үзгәрәлмим. Үзгәртерсең мине пычагым. Эльмира Шәрифованың шундый матур шигыре белән Аллага шөкер башлап җибәрдек бу матур кичәне. Хәерле көн, дуслар, барыгызга да килгәнегез өчен зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Бигрәк тә инде бар безнең рәхмәт сүзләрен әйтергә җиткерде кешеләребез. Ул инде Камал Кариев театрының директоры Шарова Луиза Николай кызы һәм акционер Татмедиа акционерлык җәмгыятенең җитәкчесе Садыков Шамил Мөхәммәтулла. Шулай ук безнең беренчеләрдә алкышлар Миргаязов Алмаз Тагирович Китап радиосының баш мөхәррире. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт Лейсән Сафинага. Сезне биредән чыганнар өчен. Һәм инде дуслар, әйдәгез бер җырлап алыйк. Мин сәхнәгә Мингазов төркем егетләрен чакырам. Барыгызга да сәлам, дуслар. Selam
Артқа борылып қарасам, күпме еллар кешегән. Әле кичә генә җәй башланган иде. Ә бүген инде яңгырлы көз. Сезгә ничектер минем өчен җәй ул бала чакка алып кайта торган ел фасылы. Авылда әби-бабайлар янында. Хәер, кая гына барсак та, ни генә эшләсәк тә, без бит һаман да шул эссе җәй көнендә авылның урамыннан ялат тәби йөгерүче кечкенә бала булып калабыз. Бала чакта зәңгәр күккә карап, бармы синең уйга батканым? Төрле сүрәтләргә керә-керә, зәңгәр күктән болыт акканым. Бармы синең карап ятканым? Ә минем бар. Әллә нишләп шунда гашыйк идем болыт бабайга. Аппак сакалына ябышам да, оча идем әллә кайларга. Барып җитә идем айларга. Йөри идем йолдызларны учлап, конфет урынына өләшеп. Түбән очның усал малайлары карый иде миңа көнләшеп. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Язым тамчы булып тамгандыр. Кышын карлар булып бетерелсә, җәен яңгыр булып яугандыр. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Юктыр нәкъ мин карап ятканым. Бала чакның хатирәсе төсле зәңгәр күктән болыт акканым. Бармы синең карап ятканым? Әнгам Атнабаев. Бала чак кына түгел, яшьлек мизгелләре дә бик тиз үтеп китә. Еллар узгач, без шулай артка борылып карыйбыз да ниндидер нәтиҗәләр ясыйбыз. Беркемгә дә баш имәм дип, әйтмә һич алга басып. Иелмәс башларны дустым, идерә чарасызлык. Адашмам димә юлларны, иң башта кара узып. Кермәм дигән сазлыкларга, кертә ул чарасызлык. Каргамам димә дөньяны, гайрәтем барда кызып. Әйтмәс сүзләрне әйттереп, каргата чарасызлык. Күпләрнең гомер юлы бит сихерле кара сызык. Чыга алмыйсың шул сызыктан, бәйләсә чарасызлык. Инде дуслар, минем белән килешерсез дип уйлыйм. Һәрбер кешенең дә тормышында төрле хәлләр була шулай бит. Һәм һәрберебез без ул хәлләрне төрлечә кабул итәбез. Бик җиңел караучылар да бар, җитди итеп караучылар да бар. Хәзер сөйлисе шигырем һәрберебезнең дә күңеленә бик якын шигырь буладыр. Чөнки мәхәббәт тә һәм ялгышу да һәрберебезнең дә йөрәгендә булгандыр. Тәүбә итмим кылган гынахларга. Без генәме гынах кичергән? Мин генәме татлы сөюләрдән бу дөньяда шашып исергән? Яратмыйча гына буламы соң бәхет белән гынах арасын? Гынахланма яшим дисә берәү, яратмыйча яшәп карасын. Тәүбә итмим кылган гынахларга. Сөеп яшәү гынах буламы? Сөю назы көткән ялгызаклар мәхәббәттә ялгыз буламы? Гынахланмый яшим дисә берәү, яратмыйча яшәп карасын. Яш кына мин үзем Яшьчалы шәһәреннән, инде сез беләсез. Казанны бик яраттым, инде мин монда 8 ел яшим. Һәм бик яшь кына мин Казан урамнары буйлап йөрергә яратам. Шулай чыгам да, кешеләргә карап йөрим.
юк-юкта инде күзләр белән дә очрашабыз. Күп кенә вакытта кызганыч кешеләр елмаймый. Алар шундый боегып, шулай моңсу гына йөриләр. Күбрәк ешрак елмайсы килә андый кешеләргә. Урыслар әйтә бит, красота спасет мир дип. Юк, миңа калса матурлык түгел, ә яхшылык һәм михрибанлык бу дөньяны чынлап та коткарачак. Яхшылыкны кая куйым дисәң, җил итеп сип кышын кышларга. Кыш югында йөрәгеңнән чыккан бер җылы сүз әйт дусларга. Кая куйым дисәң яхшылыкны, су итеп сип язгы гөлләргә. Үкенеп йөрмә, әрәм иттем диеп, әйбәт сүзне әллә кемнәргә. Яхшылыкка урын кайда да күп. Утырт та куй, гөлләп куагын. Онытма һич, син бит бу дөньяның бер бүләксез килгән кунагы. Син миңа да, мин сиңа дип кенә дөнья куа фақат наданнар. Миннән булсын әйдә яхшылык дип, яшәр җирдә изге адәмнәр. Яхшылыгың тияр шунда кайчак, җиңә белсәң хәтта җиңелеп. Яманга да иман иңдерерлек, яхшылыкка үзең инелек. Мәрхәмәткә сусап ята дөнья, михрибанлык көтеп һәр җирдә. Яхшылыкны кая куйым дисәң, үзең белән йөрт син тар җирдә. Яхшылык дигәннән шундай димтәсе килә, минем белән килешерсез әлбәттә. Бу дөньяда иң яхшы, иң михрибанлы кешеләр ул безнең әби-бабайларыбыз, тәүәниләребез. Алар исән чакта без аларның кадерләрен белеп калырга, җитешергә тиеш. Кочаклагыз, яратыгыз, шалтыратып сөйләшегез, кулларыннан тотыгыз. Алар кебекләр башка инде бу дөньяда булмаячак. Картайдым, олыгайдым дисең. Куркып торам әле кышлардан. Язлар минсез килер кебек җиргә. Бу кыш соңгысына кышка. Ак идем әле бекәем, синсез дөньяларның ни яме. Яшь әле яшь ак картаймыйча, һич югы бер йөзгә кадерле. Сөякләрем сызлык салкыннарда, күңелләрем дисен күшегә. Салкын тими, әбекәем, синдәй олы җанлы, изге кешегә. Мамык шәлгә төреп кенә сине кышлар-кышладасым бик килә. Яшисе иде әле бераз дисең, моңсулыгың бар күңелгә. Эльмира Җәлилова шагыйрә. Һәрберебезнең дә бу дөньяда бик якын кешеләре була. Әниләр. Әни ул синең дустың да, киңәшчең дә һәм бары тик әнигә генә без күңелебездә булган иң яшерен серләребезне сөйли алабыз. Кызганыч, мин йөрәгемдә булган барлык сүзләрне дә әниемә әйтергә җитешми калдым. Мин өлгермәдем. Бүген әни сине төштә күрдем. Чәчләреңнән сыйпап юатты. Чәй эчәргә тор инде кызым дип, назлы тавышы белән яттым. Уяндым да сине эзли күзем. Чәчләреңнән эзлим назыңны. Синең куллар иркәләгән кебек, ирексездән сыйпыйм үзеңне.
Көз яшы тәгәрәп төште. Қолымда синең сүрәтең. Битләремә куям, үбәм, кочам, бик сагындым, килә күрәсең. Әйтә идең әни, яшилама дип. Шул сүзеңне килә ишетәсең. Битләреңә кулларымны куеп, бик сагындым сине диесең. Күз алдымда тора бүгенге төш, әни сүзе шыңлый колакта. Шәй эчәргә тор инде кызым, коймак пеште. Ул вакытлар калды еракта. Sizi yakın
Ишен келе қаласың Сенің жаныңның ұятысы деп айтады, кіші кезінен табылып береміз. Әгер тапқансың екен, қадір біліп ештерген асылмасын. Әгер таппаған, табылған асылмасын. Бұл жырымыз шыр көңілден сіздің үшін. Сенің жаныңның ұятысы. Әгерге!
Вакытларны туктатасым килә. Туктатасым килә биразга. Син калгансың ялгыз аргы якта. Мин калганмын торып бу якта. Туктатасым килә минутларны. Сагышларым салып суларга. Кайтып булса әгәр үткәннәргә, чыгар идем кабат шул юлы. Ойларымнан күңелем бушар иде. Кыйнасым килә назларда. Сагышлардан җаным бушар иде. Бушар иде, бәлки, биразга. Туктатасым килә гомерләрне. Азарны, бары бер азга. Синең белән кабат җитәкләшеп кайтыр идем бары бер язга. Болыннарда кабат гөлләр җиле назлап үтте минем ирнемнән. Язларына кабат чакыр мине. Яратыр кышым исеңне. Күзләрімә, минем сүзләремә Койсын, койсын нурлар тизрәк. Синең өчен яшим бары, синең өчен сөйгән ярым, сөйгән ярым, иргән минем яратканым.
Бекзат Ахматов, hurmatli tomoshabinlar. Yaratılan yaşaması olsun. Yaratılan yaşaması. Gönlümün ayıptırsın değilse benim güzel. Seni de korktursun değilse benim güzel. Şimdi yaptıran sensin. Matur sizler. Birge hazırlayalım. Yaratılan, yaratılan, yaratılan. Kabul etip alsın bize. Yener şengden gülürken olsun bize. Birge yapacağız falan. Yaratılan, yaratılan, yaratılan. Kalplerinde alıydıysan birazına. Gönlümde sındıysan birazına. Yüreklerde basındıysan birazına. Benim izler seni anlattırsın desem benim gözler. İşimden seksi matur sizler. Yaratılan, yaratılan, yaratılan. Kalplerinde alıydıysan birazına. Gönlümde sındıysan birazına. Yüreklerde basındıysan gel yazına. Yaratılan,
көннәрем дә, төннәр катыш. Исертерлек бер кемем юк. Айык килеш, яшен ятыш. Тәрәздә кыш, урам, ташлар, үткәннәр дә тоташ кардан. Атлап йөри торгач, тормыш олы юлдай нык каралган. Күнегелгән булса кирәк. Язган юллар кыштай сынкан. Каралтырга ашыгабыз, сафлаганбыз ак карларны. Офыкларга йөгергәндә, тукта барырга ясыймадан. Яздан исә салмак җилләр, әмин кышта калдым. Ренат Галиәскәр. Борылдым да киттем. Җилке аша соңгы тапкыр эзеп карадым. Эзләреңә ятып инәлимме, кайт деймме, әйтә алмадым. Борылдым да киттем. Ике якка аерылдык очар кош булып. Кирәк иде микән бу мәхәббәт, бу ашкыну, бу тилерү сине юксынып. Җир өстен яңгыр каплап алды. Яуды яңгыр, яуды, куерды. Синең белән минле көннәремнән, синең белән мине аерды. Авыр диләр ике якка, атылганда очар кыш кебек. Кала диләр чынлап күңел кылы, ката диләр бәхер таш булып. Борылдык та киттек. Кемнәр белән, ялгыш булды микән, юк микән? Синнән миңа юллар ачык диләр. Миннән сиңа юллар юк икән. Халисә апа шигырен шигыре. Миндә әле синең җылың калган. Елмаюың калган күңелдә. Хисләр генә җавап таба алмыйча, шигырь булып җилгә сибелә. Миндә көзләр, синдә язлар калган. Миндә шәфәк, синдә таң гына. Әйтелмичә калган рәхмәт сүзе җаннан ачылды талпына. Юк, рәхмәт әйтмәм инде. Артык авыр. Сиңа карап нидер әйтүе. Шушы була микән мәхәббәтнең кулын болгап бездән китүе. Тик нигә соң исемең ишетсәм дә, якты нурга дөнья күңеле. Миндә әле синең җылың калган. Елмаюың калган күңелдә. Халисә Ширмән. Дуслар, сезнең өчен бөек композиторларның берсе, аранжировщик, саунд-продюсер Федор Фьюри. Сезнең алкышлар. Лейла һәм Мәҗнүн, Габдулла һәм Зәйтүнә, Таһир һәм Зөһрәт, Ромео һәм Джульетта. Нәрсә төрле сөйләгән аңлыйсыз, шулай бит барыбызга да таныш мәхәббәт турында. Мәхәббәт турында бик озаклап, бик тәмләп сөйләшеп була. Әйдәгез, әскене сөйләшеп алыйк әле. Очрашырга чакыр мине. Көтә-көтә таң аттыр. Мин килмәм бәлки яныма, ә син барыбер чакыр.
чәчәкләр алып кил миңа, юлларымны гөл иттер. Мин алмам бәлки чәчәген, ә син барыбер китер. Еракка китсәм, хатлар яз, күп итеп, кайнар итеп. Яшә син минем хәбәрне, атналар, айлар көтеп. Ачулан миңа, үпкәлә, тынгылык бирмә бердә. Тик ышандыр гына мине, сөю барлыкка җирдә. Сөю шундый бик үзенчәлекле хис, һәм инде һәр кеше аны үзенчә аңлый. Кемдер ярата дип кычкырып йөри, кемдер сүзсез генә сөя, кем өчендер кулак-кул тотынышып йөрү дә әллә нинди зур бер хискә ия, ә кем өчендер хәтта үбешү дә бер нәрсәне дә аңлатмый. Әйдә, үбешик әле. Калганнар язмышларын сүксеннәр, яшәү авыр дисеннәр. Ә без бар идек, үбешик. Калганнарның бездә ни эше бар? Әнә үбешәләр дип көлсеннәр, олы абзыйларын сүксеннәр. Үтеп барган парсыз яшьләр көнләшсеннәр бераз, белсеннәр. Үбешеп туймас җаннар бар икәнен. Үбешик әле, яме, үбешик. Яз хәзер үк директорга, адресымны язып бирәм. Үбешергә барып кайтам әле дигән. Ишекләрем ачык бүген минем. Тик соңыннан онут, чөнки үбешүнең мәхәббәтнең кебек үк бер кызыгы калмады. Шуңа күрә үбешик, башка чара калмады. Алина Айдарова. Һәм инде кызлар, алга таба әйтәсе сүзләрне бик әйтәсе килмәсә дә әйтергә туры килер. Теләсәк тә, теләмәсәк тә бу дөньяда мәңгелек мизгелләр юк. Һәм бу урында минем үземнең язмышыма һәм тормышыма бик зур рәхмәтләрне әйтәсем килә, чөнки язмыш миңа һәрвакыт әллә нинди сюрпризлар әзерләп көтеп кенә тора. Бир син миңа язмыш, барсын да бир. Көндез кояш, төнлә аян бир. Борма юлымны бир, һәм юл читендә ап-ак каен бир. Кайгырырга кара кайгымны бир. Шатланырга якты шатлык бир. Иң яраткан авыр эшемне бир, һәм эшемә карап кашык бир. Жылы язлар, усал кышлар бир. Кышлардан да усал дуслар бир. Дусларымның кадерен белер өчен, дусларымнан күбрәк дошман бир. Гомер буе янып кияр өчен мәхәббәт бир. Бүген бирә алмасаң, иртәгә бир. Көтәрмен. Тик берсен дә ярым ярты бирмә. Бөтенләйгә бирсен, бөтенен. Әнгам Атнабаев. Әйдәгез, егетләр, шуның белән бүгенге кичәбез кызганычка каршы ахырына якынлашты. Әйдәгез, бергә җырлыйбыз. Yıllar ötü, yıllar Sünger. Alkışlamasak tamam. Muhteşemke. Sizlerin işi hepsi sarılı. Gelecekte sizlere bilemez mi? İyi yaşayın.